1, 2, 3, 4. Дүртісі нұр шешіп тұра енді. Ял итіп алырға да бұла. Ял итерге вақытыбыз yok. Әгәр біз инҗе бөртекләрен нурландырып өлгермәсәк, дөнья хәлак булачак. Син нәрсә, оныттыңмы әллә? Хәтерлим инде, хәтерлим. Узак еллар буе әкиятләрне кызык итүче бер сер бар. Уен көлке сине биләп алса, бу куркыныч вакыт бушка узар. Кышкы серле урман безне каршылар. Әкият берле карлы серләр күп биредә яңа ел төсмерендә. Кем соң кем безне каршылар? Һәм ни нәрсә безгә сөйләр? Куркыныч бәла килә яңа ел белән бергә. Нәрсә? Әзерме инде? Рецепты гади түгел. Бар үз гырыф гадәте. Әгәр башыңны имәсәң, су аша булмый үтеп. Алай түгел. Алай түгел. Алай түгел дим бит. Ой. Менә сиңа мә баш идек. Пу, шебен гümbəsi. Dağın bulmadı şebin gümbəsi. Derse buldasın bu şebin gümbəsi. Кара, бу бит кыш бабай. Бабакай, сезгә нидер булдымы әллә? Булды шул. Кар бабайлар эшләргә теләмиләр. Бүләкләр булмаячак. Яңа ел булмаячак. Әкият бөтенләй. Ә сезнең ярдәмчеләрегез кайда соң? Кар бабайлар кайда? Ничек инде булмый? Зөләйха, киттек әйдә. Без хәзер Ялкаулык ардыртмый. Шулай булыр һәр чак. Эш турында онот. Бул активрак. Син үз тормышыңда инде һич кайчан искә төшермәссең. Эшләдең кайчан. Эшләдең син бик күп, укыдың, яздың. Әнingә булыштың савыт юарга. Ял итәргә вакыт сыкты сәгатең. Әзерләп биргә җырларга. Эй, эш пыша йөрәк яна. Ял эшләмә һаман. Эш бит тау кебек иелгән. Син аны күреп торма. Бигездә тутыгыз балалар мәкальне. Эш ачмый урманга, ул бүре түгел. Аннан соңга калдыр булган бар эшне. Ут чыкса да туктатма җырны биюне. туктагыз. Ут түгел, көтүп торыгыз. Әйдәгез тагын бер мәртәбә. Ай. Ага. Хе-хе. Исегездә тутыгыз балалар мәкальне. Эш ачмый урманга, ул бүре түгел. Аннан соңга калдыр булган бар эшне. Туктатма дәвам ит җырны биюне. Ой, булай түгел. Хәзер.
Туқта, қадірлім. Үйге якынрақ кел. Ай, сағырақ минем шыршым. Анан сынға қалдыр болған бар ішні. Көпір үстінде өткерір біз кешні. Бүтін жерде бүгін қызы үш айдай балалар бізде бар бір мақал шындай. Әр үшнің де бұла вақыты ялқылық ардыртмай бұл бізге бармай. Аннан соңға қалдыр эшләнә берниде. Нәрсә булган монда? Кемнәр минем өйдә? Тынычлан, курыкма. Миңа калса бу... Тукта, Зөләйха, әйтми тор. Кыш бабай, ялкауны нишләтергә? Куып чыгарыйк аны. Шитлеккә ябыйк. Айга шыртык. Ул бит бик начар түгел. Әнә, сезгә нинди бәйрәм оештырды? Бик тырышып эшләүчегә кирәк бераз ял бирергә. Яхшы, бәйрәмләрне оештыручы булырсың. Ура! Мин сезгә шундый бәйрәм оештырырмын. Атна буе ял итәрсез. Ой, ягъни бу көнне күңелле үткәрерсез. Ялкаулыкны сагындым да инде. Киттек инде. Эш сөючәнлек. Ял итәргә әле иртәрәк. Ялкаулыкка урын калдырма. Әкиятне коткарырга кирәк. Киттек әйдә, алай ялындырма. Шулай да ялкаулык начар әйбер түгел. Күңелле аның белән. Нишләптер син сабак алмадың кебек тоела миңа. Коясың инде ул. Hava tırışı turunda uyulamağanmın da. Борчылма, бу бит тылсым. Әкият кәләгәсең, яңа сүрәткә керәсең.